Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыгыз. Аның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Я әйюһәлләзина амануттакуллаһа хакка тукати. Вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле тәкъвалык белән тәкъва булыгыз. Ягъни әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнардан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз. Газиз кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләнең чиксез рәхмәте белән без изге Рамазан аена ирешәбез. Раббым Аллаһ безне бу елның Рамазанына да ирештерсә иде. Аның көндезләрен уразада, төннәрен кыямнарда үткәрергә насыйп итсен. Зикер-тәсбихларда, ихлас догаларда, ихлас тәүбәләрдә булырга Раббым һәрберебезгә җиңеллек һәм тәүфик бирсен. Азиз кардәшләрем, Рамазан ае ул йокы һәм ялкаулык ае түгел. Рамазан хезмәт, иҗтихад һәм тырышлык аедыр. Мич башында ятып яки бал белән тәмле чәй эчеп, оҗмахка кереп булмый. Оҗмахка керер өчен үзеңнең нәфесеңне күп рәхәтлекләрдән мәхрүм итеп, көн-төн хезмәт итеп, Аллаһның сиңа рәхмәте булса, шунда гына җәннәткә керәсең. Әбу Хурайра радиаллаһу анһу тапшырган хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, изге Рамазанның беренче төне керсә, Күкләрдән фәрештә кешеләргә мөрәҗәгать итеп эндәшер ди. Обратиться ди, эндәшер ди. Һәм әйтер ди, Я багиял хайри акбил. Әй, изгелек эзләүче, кабул ит. Менә изгелек ае. Ва я багия шар. Әй, явызлык эзләүче, Кая нинди әшәкелек кылыйм микән, нинди гөнаһ кылыйм микән дип йөрүче, аксыр, булды тукта, кисел, бу синең вакытың түгел дип, Рамазанның һәр төнендә шулай эндәшеп торыр ди, хәтта Рамазан ае беткәнче, диде. Бу хәдис Ибн Маҗа, Хаким риваятьләрендә килә. Һәрбер иман иясе Рамазанның һәр мубәрәк төнендә фәрештәнең шушы мөрәҗәгатен колагы белән ишетмәсә дә, күңеле белән ишетергә тиеш. Чөнки әлеге хәбәрне безгә Аллаһының илчесе тапшырган. Һәрберебез бу сүзләрне ишетергә һәм тормышыбызда кулланырга тиешбез. Шушы ике мөрәҗәгатьнең кайсысына без туры киләбез? Чөнки ул анда ике тапкыр эндәшә. Берсе, әй изгелек эзләүчеләр, ди. Ягъни үз тормышында иртә белән уянгач, өйдә булганда, мәчеттә, урамда йөргәндә нинди изгелекләр кылыйм микән дип, шушы изгелекләрне эзләүчеләргә мөрәҗәгать итә. Без шуларымы? Әллә икенчесеме? Чөнки ул әле әй изгелек эзләүче дигәннән соң, әй явызлык эзләүче ди, кызганыч. Калебләре каралган, Шушы дөньяга кол булып, хакыйкатьтән тайпылып, көн-төн гөнаһта гомерләрен үткәрүчеләр дә бар. Кемдер монда нинди изгелек кылыйм микән, кемгә нинди хәерле файда китерим микән дип йөрсә, ә монда берәү йөри, нинди явызлык эшлим микән, кая нәрсә урлыйм микән, кемнең гайбәтенә керим микән, кемне кимсетим, мыскыл итим микән дип, явызлык эзләүчеләр дә бар. Шуңа күрә беренче сорау, без кайсысына туры киләбез микән? Һәм икенчесе, җәмәгать, кайсысына гына кеше туры килсә дә, фәрештә эндәшә. Изгелек эзләүчегә нәрсә ди? Твое время настало, ди. Это твой звездный час, ди. Әйдә, ди, бәрәкәт ае килде, ди. Аллаһ синең өчен шайтаннарны богаулады, ди. Аллаһ синең өчен җәһәннәм ишекләрен япты, ди. Аллаһ синең өчен шушы бәрәкәт аен, изгелекләр кылып кала торган вакытны бирде, мә кабул ит, ди. Ә явызлык эзләүчегә нәрсә ди? Это не твое время, ди. Тукта, ди. Бу явызлык кыла торган вакыт түгел, ди. Тәүбә ишекләре ачык, төзәл, ди. Кайт Раббыңа, ди, йөрмә анда саташып, ди. Шайтанга кол булып, ди. Кайт, ди. Аллаһ тәүбәләрне кабул итә, ди. Аллаһ кичерә, гафу итә, ди. Һәм изгелек юлына бастыра, дип, аларга да вагаз-нәсихәтне һәр төнне ирештереп тора. Газиз кардәшләрем, изгелек аена әзерләнергә кирәк. Чананы җәйдән әзерләмәсәң, сабанны кыштан әзерләмәсәң, вакыты җиткәч кенә аны эшкә җигеп булмый. Шуңа күрә мөселман кешесе Рамазан аена алдан әзерләнергә тиеш. Алдан шушы изгелек аенда, изгелек базарында ул ничек сәүдә итәчәк? Ничек әҗер саваплар җыеп калырга дигән сорауны ул алдан куерга тиеш. Хәтта җәмәгать шушы минбәрдән файдаланып, үземә һәм сезгә шундый киңәш бирер идем. Менә без без яратмыйбыз укырга күбебез. Һәм тагын да күбрәк без яратмыйбыз язырга. Язырга яратмыйбыз. Ләкин әле әйтерсең лә берничә елдан без Древний Египеттагы иероглифларга кайткан кебек без скоро смайликлар белән генә язышачакбыз. Безнең грамотабыз бетмәсә ярый инде бөтенләй. Менә җәмәгать язуда Аллаһ безгә бик күп бәрәкәт биргән. Әгәр дә зур галимнәребез алган гыйлемнәрен, башларында булган уй-фикерләрен үзләрендә генә саклап, кәгазьгә, кулларына кара тотып, э, ниндидер каурыйлар тотып, бездәге ручкалар, клавиатуралар, берсе дә булмады, диктофоннар, берсе дә булмады, камералар. Шушы шәм яктыларында чыра яндырып, шул гыйлемнәрен кәгазьгә төшермәгән булсалар, аларның ул гыйлемнәре, аларның ул уй-фикерләре үзләре белән кабергә китәр иде. Һәм бүгенге менә шушы наследие бездә булган мирас, зур гыйлем мирасы, зур китаплар, зур гыйлемнәр булмас иде, җәмәгать. Менә бу язуның бәрәкәте. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Гыйлемне язу белән ныгытыгыз диде. Язуда бик зур бәрәкәт бар. Кеше язарга тиеш. Бөтен кеше галим булмас. Бөтен кешенең язганнарын мөкиббән китеп укымаслар, ләкин ул язу безнең үзебезгә кирәк. Һәм менә мин чакырыр идем барыбызны да, Шушы Рамазан алдыннан кулыбызга чиста кәгазь бит алып, урта бер җиргә язып куерга Рамазан 2023. Как я проведу этот месяц? Рамадан 2023. Бәлки тагын да хәерлерәк булыр. Махсус блокнот алырга, записная книжка алырга. Ни өчен? Рамазан 2024 дип язганда, ачып карарга Рамазан 2023 ны ничек үткәрдек без? Чөнки синең киләсе Рамазаның үткән Рамазаныңнан яхшырак булырга тиеш. Чөнки кеше яки үсә, яки аска төшә. Турыга барып булмый. Шуңа күрә имам Әхмәд Аның бер дусты язып калдырган соңгы 20 ел имам Әхмәднең тормышында аңа бик якын булдым дигән. Һәм имам Әхмәд үзенең тормышын шундый итеп төзеде ди. Аның бүгенге көне кичәге көненнән яхшырак булды ди. Һәм иртәгәсе көне бүгенгесеннән яхшырак була. 20 ел шулай уйлап карагыз. Кеше ничек үз өстендә эшли, ничек үзенең гамәлен, үзенең гыйлемен, үзенең гыйбадәтен ничек итеп кеше төзекләндерә. Бүгенге көне ди, иртәгәсе, ә, кичәге көненнән яхшырак булды ди. Ул бит җәмәгать бер атна түгел, 20 ел шулай төзегән имам Әхмәд рахматуллаһи алейхи. Шуңа күрә Әйдәгез, Рамазан 23 дигән дәфтәребезне ачып куйыйк. Һәм бер-ике кырына җәяләр белән язып куйыйк, соңгы Рамазаным булса дип тә. Чөнки син беләсеңме, 2024-кә я хәтле яшәячәгеңне? Белмисең. Ә бәлки бу соңгысыдыр. Вот как бы я провел Рамадан 2023 в скобках, если бы он был у меня последним. Чөнки намазны да хушлашу намазы итеп укыгыз диде. Әйтерсең лә сиңа бүтән намаз укырга насыйп булмаячак. Шул вакытта аның сыйфаты була. Менә шулай итеп, җәмәгать, әйдәгез, без изге Рамазанга план төзик. Әлбәттә, планыбызда булырга тиеш түрдә. Мин фарыз уразасы турында, башкалары турында аеры булыр хөтбәбез. Әле безнең җомгабыз бар. Ләкин җәмәгать, шушы Рамазан аенда изгелекләргә килгәндә, Коръән аен Коръән белән башлыйк. Нәрсә эшлибез бу Рамазанда Аллаһның китабы Коръән белән? Нинди ниятләр кылабыз? Күпме Коръән укырга ниятлибез? Кайчан кешенең һәркемнең үз мәшәкате бар. Гаиләсе, шөгыле бар, юлы бар, пробкасы бар. Шуларны карап һәркем үзе белә. Сәгать ничәдән ничәгә? Иртә белән ярты җуз, кич белән ярты җузмы? Иртә белән бер җуз, кич белән бер җузмы? Кем ничек булдыра ала? Ниятлик. Күпме без вакытыбызны Аллаһның китабына бирәчәкбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Шаһру Рамадан дигәч, Коръән аяты иңдергәндә иң беренче нәрсә диде? Шаһру Рамадан аллази унзила фихил Коръән диде. Рамазан ае бу айда Коръән иңде ди. Шуңа күрә шушы изге Коръән аенда без Коръән белән булган мөгамәләбезне төзәтергә тиеш, отношениеләребезне төзәтергә тиеш. Абдулла ибн Аббас радиаллаһу анһума сөйләвенчә, Рамазан аеның һәр төнендә Җабраил күкләрдән иңеп, сөекле пәйгамбәребез белән Коръән укыган. Һәр төнне Коръән дәресе булган пәйгамбәребезнең. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шушы Коръән дәресеннән нурланып, канатланып, чыга торган булган Коръәннең нурын алып. Коръәннең һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи үзенең сахабәләренә дә Рамазанда Коръән, Коръән, Коръән укырга чакырган. Абдулла ибн Амрга пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә дигән? Һәр өч көн саен укып чык дигән. Һәр өч көнгә бер дигән, 30 көнгә димәгән хәтта. Һәр өч көн саен. Кайбер сахабәләр өч көн саен Коръән укып чыкканнар. Кайберләре атнага бер мәртәбә, 7 көн саен Коръән укып чыкканнар. Кайберләре 10 көн саен, ягъни Рамазан беткәнче 3 тапкыр укып чыкканнар. Бар галимнәребез аннан да күбрәк Коръәнне укыганнар. Шуңа күрә Коръән аенда Коръән белән булган мөнәсәбәтебезне төзик. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кыямәт көнендә диде, ураза диде һәм Коръән. Менә алар икесен әйтте. Ураза һәм Коръән. Син уразада, синең кулыңда Коръән, авызыңда Коръән. Коръән һәм ураза ди, адәм баласын яклаучы булып килерләр ди. Будут заступаться за него ди. Һәм ураза әйтер ди, я Раббым, мин шушы кешенең көндезләрен мәхрүм иттем ризыктан, судан дип әйтер ди. Мин аны мәх, я его лишил питья и воды, еды и питья дип әйтер ди. Шахватыннан мәхрүм иттем ди. Шуннан соң Коръән әйтер ди, я Раббым, бу бәндәңнең төннәрен тәмле йокысыннан мәхрүм иттем дип әйтер ди. Һәм шул вакытта Коръән дә, ураза да шәфәгать кылырлар ди, аның шәфәгате кабул булыр ди. Шуңа күрә һәрберебез Коръәнгә булган гыйлемебез дәрәҗәсендә, мөмкинлегебез дәрәҗәсендә әйдәгез Рамазанда ниятлик. Кемдер бәлки 30 көн эчендә Коръәнне укып чыгарга максат итер, укып чыксын. Кемдер берничә мәртәбә укыр, тырышсын, укысын. Аллаһ кабул итүче, һәрбер хәреф саен савап бирүче. Кемдер әле Коръәнне авырлык белән иҗекләп укый. Әйдә максат итеп куйсын, Коръәнне йөгереп укырга. Кемдер ничә ел намаз укып йөреп, 28 хәрефне һаман өйрәнә алмый, һаман кулына Коръәнне тотып укый алмый. Максат итеп куйсын, эзләсен укытучы, остаз. Английский өчен балаларга репетиторга фәлән мең түлибез. Тап остаз, эзлә, сора бездән. Тап, укы, өйрән, максат итеп куй, син гаеткә үзеңә зур бүләк яса. Гаеткә син Коръән укый башларга тиеш. Менә шуңа күрә һәрберебез Коръән белән булган ниятләребезне, максатларыбызны куйык. Шулай ук җәмәгать Рамазан ул юмартлык ае. Аллаһның бу айда юмартлыгы башка айлардан артык күбрәк. Шуңа күрә юмартлык аенда мөселман юмарт булырга тиеш. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм кешеләрнең иң юмарты булган, ләкин Рамазанда аның юмартлыгы щедрость була, тагын да арткан. Тагын да арткан. Кем генә, кайчан гына аның янына килеп ярдәм сорамасын, Пәйгамбәребез бөтен көчен биреп аңа ярдәм итәргә тырышкан. Әгәр дә сөекле пәйгамбәребез кемгәдер садака бирсә, минем үземә калмас, мин фәкыйрь булырмын дип беркайчан да куркып бирмәде. Курыкмыйча бирде. Чөнки Аллаһ Тәгалә бирүче икәнен белде. Әгәр дә аның өчен аның өчен кемгәдер ярдәм итә алу, Кемгәдер садака бирә алу, кемнеңдер тормышын җиңеләйтә алу шулкадәр аңа зур рәхәтлек бирә. Һәм сөекле пәйгамбәребез кемгәдер садака биреп, кемнеңдер тормышын җиңеләйткәннән соң, теге кеше сөенүгә карый пәйгамбәребез күбрәк сөенде. Тегесе дә сөенде, чөнки аның ашарына юк и, баласын ашатырга юк и. Пәйгамбәребез бирде, менә нинди шатлык, ашарына бар. Ләкин шуңа ярдәм итә алганга, пәйгамбәребез аңа карый күбрәк сөенде. Шуңа күрә садаканы алучы түгел, садаканы бирүче күбрәк сөенергә тиеш. Бирә алганга, Аллаһ аңа шул мөмкинлекне биргәнгә. Сөекле пәйгамбәребез, саллаллаһу алейхи вәссәлам, кемгәдер ихлас киңәшен биргән. Кемнең кемгәдер акча белән, кемгәдер кием белән, кемнеңдер ашарына ризыгы булмаган, аңа ризык биреп сөендергән. Ә кемнеңдер төшкән күңелен күтәрә торган булган. Кемдер явыз ният белән килеп, аны шушы явыз ниятеннән туктаткан, шушы гөнаһтан ерагайтып, аны тәүбәгә чакырган, ә кемгәдер изгелекләр кылырга канатлар куйган. Кайчак, сөекле пәйгамбәребез берәүдән әйбер сатып алса, бәясеннән күбрәген биргән. Кемдер кайвакыт әҗәткә сораса, аның әҗәтен түли алмаганын күреп, әҗәтне гафу итә торган булган. Ә кайвакыт үзе кемнәндер әҗәткә алса, әҗәтен кайтару гына түгел, тукта әле, менә сиңа шул бүләкне дә, шул бүләкне дә бирим дип, тегесе, бигрәк тә динсезләр, шаккатып, гаҗәпләнеп кала торган булганнар. Шулай итеп, кемгәдер бүләк биргән. Кемгәдер бүләк, аңа беркем дә бүләк бирмәгән. Ә килгән дә пәйгамбәребез аңа бүләк биргән. Аның шул кадәр күңеле күтәрелгән һәм күпме кешеләрнең күңелләрен сөекле пәйгамбәребез юмартлык аша, мал белән, садака белән, алтын көмеш белән кәсеп иткән. Күпме саран байлар Аның юмартлыгын күреп таң калган һәм аннан үрнәк тәрбия алып, юмартлык юлына баскан. Менә шушы изге айда без Аллаһ биргән мөмкинлегебездән чыгып, нинди садакалар бирә алабыз? Нинди юмартлыклар эшли алабыз? Шушы ниятләребезне языйк. Үзебезгә максат куйык, чөнки аны язмасаң, Ул бит акчаны планлаштырырга кирәк. Ниндидер расходлардан туктап торырга кирәк. Юк, юк, туктама турым. Рамазаннан соң алырбыз. Хатыныңа да әйтергә кирәк. Балаларга да менә Рамазанда без шушы-шушы изгелекләрне кылабыз әле дип ниятләргә кирәк. Юмартлык аенда нинди юмартлыклар ниятлибез? Кемнәргә нинди садакалар әзерлибез? Бүген җәмәгать утырган урындыгыңнан тормыйча да Күпме мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итәргә, садакалар бирергә була. Аллага шөкер, Сбербанк булсынмы, Тинькофф, Альфалар булсынмы, телефонда гына безнең бүген кошелек. Бер кнопкага басабыз, кая кирәк, Аллага шөкер, ул Тинькоффлар, Сберлар, алар мохтаҗларда да бар, бөтенесендә дә. Аларга барасы да юк бүген. Бер мизгел эчендә менә шушылай җибәреп аларны шатландырырга була. Әлбәттә, җәмәгать, Зәкят бирүчеләр. Эшләрен зәкяттән башласыннар. Фарызларда тәртип ясамыйча, нәфел белән генә җәннәткә кереп булмый. Шуңа күрә бүген күп кенә мөселманнар үзләренең күпме зәкят бирергә тиешләрен белмиләр дә. Дәүләтнең штрафларыннан куркып, налогларны санатучы белгеч специалистларны нанимать итәләр, акчалар түлиләр. Ә Аллаһ куйган налог, аны бирмәсәң, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте бит, алтын көмешләрен маңгайларына кыздырып бастырачакмын диде. Бирмәгән менә шушы зәкятләрен маңгайларына, аркаларына кыздырып бастырачакмын диде. Алла сакласын, күбесе аннан курыкмый. Дәүләт җәзасыннан курка, Аллаһныкыннан курыкмый. Шуңа күрә иң беренче тәртип яса фарызларыңда. Иң беренче зәкятың тәртиптә булсын. Бирелгән ул, чөнки синең акчаң түгел. Синең кесәңдә, синең счетыңда ята акча, ул харам. Син аны котылырга тиеш, син бирергә тиеш. Аннары соң нәфелләр биресең. Менә шуңа күрә иң беренче зәкяттән башлагыз. Зәкятләрегезне тәртипкә китерегез. Бигрәк тә Рамазаннан Рамазанга зәкят бирүчеләр, бу эшләрегезне тәртипләп куегыз, иншалла. Шулай ук, җәмәгать, Рамазан 2023-нең билгеләгез айлык садакасын, бюджетын. Куегыз бюджет, менә күпме булдыра аласың. Бәлки син шушы айлык бер садака биресең. Каядыр, кемгәдер, ниндидер бүләк рәвешендә, монысын үзең кара. Бәлки әниеңә нәрсәдер алып биресең. Әтиеңә, туганнарыңа, чөнки без күп вакытта садака дигәч тегендә монда таратабыз. Ә үзебезнең туганнар авыр хәлдә булырга мөмкиннәр. Шуңа күрә иң беренче кара туганнарыңны. Аларның хакы синең өстеңдә күбрәк. Шуңа күрә туганнар белән кара, туганлык җепләрен ныгытырга сәбәп булыр. Шуңа күрә ясагыз айлык садакагызны. Ясагыз атналык садака. Мәсәлән, Гомар ибн Габдулгазиз көн саен садака биргән. Әмма җомга көнне ул аны күбрәк һәм күрсәтеп биргән. Чөнки хәлифә булган, ә хәлифә биргәч, аның замнары, помнары бөтенесе бирә башлаган. Шуңа күрә аның җомга садакасы булган. Шуңа күрә айлык садакагыз булсын, җомга садакагыз булсын. Ә бәлки әз генә булса да көнлек садака ясагыз. Бәлки сәхәр вакытында китсен ул садакагыз кемгәдер. Бәлки ифтар вакытында китсен, кемгәдер шатлык булыр. Әз генә шулай килсен. Ничек итеп Ибн Кайим әйтә, дару кебек ди. Ул садака әз генә китсә дә дару кабып куйган кебек, иртә кич. Менә шуңа күрә айлык, еллык зәкят булса, айлык садака, атналык, көнлек садакалар булсын. Менә шушыларыбызны изге Рамазанда, җәмәгать, без тормышка кертик. Аллаһ Тәгалә безгә үзе ярдәм бирсен. Ифтар кылдыру, шулай ук садаканың, хезмәтнең бер зур нәрсәсе, зур бер күрсәткече булып тора. Әлхәмдүлилләһ, мәчетләребездә, мәдрәсәләребездә ифтарлар бар. Изгелек кылыйм дигән кешегә бөтен мөмкинлек бар. Кем мәчеттә, кем кафеда, туганнарын, бөтен кешене мәчеттә җыеп булмаска мөмкин. Кайбер көннәрне мин кардәшләргә дә әйтәм, менә кафеда җыелыгыз, мәчеттә түгел, туганнарыгызны җыегыз. Шунда ахшам укырсыз. Шунда берәр имамны чакырыпмы вагаз сөйләтегез. Туганнарыңның кадерен белегез, күрсеннәр. Менә безнең шундый туганыбыз бар икән, машалла дип, безне чакырды, сыйлады дип. Менә шулай итеп, кемнедер өйгә чакырыгыз. Чөнки бер кешегә ифтар беләбез, бер көн савап, ураза тоткан савап була. Ә кемнеңдер ифтар кылдырырга мөмкинлеге булмаска мөмкин. Ул килсен мәчеткә. Менә ахшам алдыннан сулар ташып куйсын шушында. Азан алдыннан җимешләр өләшеп чыксын. Үзенеке түгел, булмасын. Менә катнаш шушы эштә. Аллаһның рәхмәте киң, сиңа да әҗер савап булыр иншалла. Һәм ахырда сүзнең тагын бер изгелекне әйтәсем килә. Зикр тәсбих изгелеге. Ничек итеп бу айда зикр тәсбихларыбызны арттырыйк? Чөнки хәдистә килгәнчә, кайсы ике намаз укучының кайсы яхшырак диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Кем намазында күбрәк зикр, Аллаһны искә төшерә диде. Ике җихад кылучының кайсысы хәерлерәк диде? Кайсысы Аллаһны күбрәк зикр итә диде. Ике намаз укучының кайсысы хәерлерәк? Кайсысы Аллаһны күбрәк зикр итә диде. Ике ураза тотучының кайсысы хәерлерәк? Кайсысы уразада Аллаһны күбрәк искә ала диде. Ике садака бирүче, ике зәкят бирүченең кайсысы хәерлерәк дигәч, арадан кайсысы күбрәк Аллаһны зикр итә диде. Кертик тормышыбызга зикр тәсбихлары. Рамазан 2023-кә әйдәгез әле язып куйыйк зикерләр дип. Кертегез үз тормышыгызга беренче класс бу. 6 зикерне генә. 6 зикер. Кертегез шуны, языгыз шуларны. Телефоныгызга кертегез. 6 зикер. Иртә белән уяндың, беренчесе. Йокларга яттың, икенчесе. Бәдрәфкә кердең, бәдрәфтән чыктың. Ансыз беркем дә булдыра алмый. Менә дүрт зикер. Өйдән чыкканда, өйгә кергәндә. Менә шушы алты гына зикерне өйрәнегез. Һәм 30 көн шуны кабатлагыз, калдырмагыз. Психологлар, бизнес-тренерлар нәрсә дип әйтәләр? Әгәр дә кеше бер әйбер белән 30 көн шөгыльләнсә, ул аның гадәтенә әйләнә ди. Кем ул зикерләрне белә икән, киттек алга таба. Башка алты зикерне өйрәнегез һәм кертегез. Мәсәлән, иртә-кич зикерләре бар. Бик күп кардәшләребез иртә-кич зикерләренең кадерен белмиләр, кыйммәтен аңламыйлар. Аның кадере бик зур. Алыгыз алты зикер пәйгамбәребез иртәнге намаздан соң һәм ахшам вакытында әйткән. Кертегез шуны. Бишме, алтымы, кем күпме булдыра ала? Өчнеме? Карават башына элеп куегыз шуны. Иртә белән уянгач, хатын чәй дип кычкырмагыз. Ә пәйгамбәребез нинди дога укыган, шуны әйтегез. Менә бу Рамазан мәдрәсәсен кулланыгыз тормышыгызны төзәтүгә. Чөнки Аллаһны никадәр күбрәк зикер итсәк, шул кадәр иншалла моның бәрәкәте булыр. Һәм шулай ук җәмәгать, мин өч кенә мисал китердем. Рамазанда кәгазьгә нинди планнар корырга, аннан башка туганнар белән ничек эшләргә, балалар белән, гаилә белән ничек эшләргә, дәгъват юлында нинди эшләр эшләргә, мәчет, мәдрәсәләргә ничек ярдәм. Монда бик күп, бик күп изгелекләр бар. Раббым Аллаһ безгә үзе ярдәмнәрен бирсен. Иншалла, безнең инде ифтарларыбыз тулып килә. Көн саен без инде ниятлибез. Монда гына ашату өчен 650-700 порция хатын-кызлар белән бергә. Моннан тыш безнең әле приют человекага 300-400 порция китәчәк. Меңнән артык порция көн саен ризык пешерәчәкбез. Әлхәмдүлилләһ, безнең инде көннәребез тулып килә. 13 көн калды. 13 көн калды на ифтары. Здесь, в нашей мечети, осталось свободных всего 13 дней. Салимджан Хазрат уже об этом говорил. Один день будет стоить 160 тысяч. Это на 650-700 человек. Первый, второй, салаты. То есть мы на этом не зарабатываем, альхамдулилля. Поэтому, дорогие братья, кто-то может один день, уже кто-то 5 дней купил сразу. Альхамдулилля, кто, кому Аллах сколько дал. Кто-то может один день, кто-то может 10 своим братьям позвонить и сказать: братья, давайте скинемся, бисмилля, один день. То есть 650-700 человек это будут наши. 700 дней уразу купим. А мы вам предоставляем все возможности. Аллага шөкер, 650 кешене җыябыз, намаз укытабыз, алып кереп ашатабыз. Калган кешеләргә әле таравих алдыннан вагаз сөйлибез. Сезнең, сез, болар бөтен савап сезгә, иншалла. Шуңа күрә әҗерле, хәерле эшләрдә Раббым безгә катнашырга насыйп итсен. Шулай ук Аллаһ разый булсын. Менә күптән түгел кардәшләребез килеп, бөтен мәчеткә, бөтен классларга, мәдрәсәгә Аллаһ ризалыгы өчен химчистка ясап киттеләр. Менә Рамазанга мәчетләрне чистартып киттеләр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ алардан да разый булсын, эшләрендә бәрәкәт бирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.